Авыл клубы сәхнәсендә әнәкнең иң яшь артистлары балалар бакчасына гына йөриләр. Шулай да үз авылларыннан чыккан танылган якташлары Минтимер Шәймиевне яхшы беләләр. Бүгенге концерт аның хөрмәтенә халык җырларын башкаралар, Шәймиевнең яраткан уен коралы гармонда уйныйлар. Шауламагыз, нидер бар бугай? Камил Галиев иң җаваплы рольне башкара. Ул яшь Минтимерне уйный. Укучылар мөгаллимнәре белән бергә беренче президентның яшь чагындагы кызыксынуларын сәхнәләштереп күрсәтә. Радио, шахмат һәм гармон. Балалар Шәймиевнең Татарстан тарихындагы роле нинди олуг шәхес булуы турында сөйли. Ул Әнәк авылында яшәгән. Тагын кем булган ул? Ул Татарстанның беренче президенты булган. Әнәк авылында яшәүче күпләрнең Шәймиев белән бәйле үз истәлеге бар. Зөлфия Исламова аның белән бер мәктәптә укыган, киңәш сорап барганы да булган. Сүземне тыңлап ярдәм итте ди. Улы хөрмәт хисе белән искә алабыз. Исемнәре дөнья күләм танылып, аның исеме зур алтын хәрефләр белән тарих китапларына кирип калырлык шәхес булгач, ул безнең горурлыгыбыз. Исән-имин булсын, авылдашлар исеменнән без аны һәм өлкәннәр, һәм балалар исеменнән шушы олы юбилее белән кайнар котлыйбыз. Минтимер Шәриповичның шушы авылдан булуы бөтенебезгә дә зур бәхет, зур бәхет. Аның һәр эшен, һәр киңәшен без искә алып торабыз. Дөргалия, Минтимер, Мәрзия, Хантимер һәм Мәдәния. Узган гасырның 30-нчы булганчык елларында Шәймиевлар гаиләсе шактый авырлык кичергән. Ул чакта халык бер-берсенә бик булыша иде дип искә ала Нәсиха Насретдинова. Раскулачивание булган вакытта балаларны бөтенесендә куып чыгарып, аларның шушы төп йортыннан, балалар кичкенә булган, кемгә ничә яшь булган точно әйтә алмыйм мин. Ул балалар минем әнкәйнең, әнисенең һәм әтисенең ишек алдында калганнар. Шул турыда Сагыну китабында да язылган. Әнәк авылында Минтимер Шәймиевнең әтисенә багышланган музей. Бабайда кунакта дип аталган Минтимер Шәймиев исемендәге парк бар. Монда аның сыны тора. Авыл халкы Минтимер Шәймиев белән горурланып яши. Фәйрүзә Мәҗитова, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы.